Бәлі Булат, білесің менің шундай бір сұрау туды. Ұйыштырушыларды мен ғылыммен аңлап бітірмеймін. Нәрсе дейіп, шушындай матур сәхнеге 6 шар алып барушы алып шығарға айталы. Дұрыс, келіше майрат сен білен. Ойбасыға нәрсе, тотар жеріне жетмеген міне, мұдырда қысыла. Рифат білен иркеге қарасы неме? Буратино білен Папа Карлосынан. Ерейлі? Шулай да айрат. Аллар әлі едет. Қатын қыз білен ират. Міне бізді ikimizin нәрсе ойлап қойдылар екен мұнда. 2 иратны. Міне, бізде енді мен ират ролінде болсам, сен қатын қыз ролін башқар давай. Нәрсе ғаны мен қатын қыз ролінде. Болат, сен гүл міне фитнесқа ересің ме, өзің артынан қарайсың гүл, туда-сюда. Әлбәтті. Әлі міне ауыздағы тішерге ғана 200 мың сумақ шаттықтым. Молодец, мен 200 мың ғына мұнда құрсаққа тықтым. Вообще бек әйбәтләп тықтым да қойдым. Шуңа көре. Байрат. Қайсымыз мұнда мужик? Ұялмыша мұнда сәхне ұртасында. Ярар біразыңа шетінде құрсақ кейіріп тұрасың, сен бит камераша көпме қатын қыз қарай, Дүнияның көпме қатын қыздары қарап тұра. Білем Булат, білем. Чөнки сәхнәнең менә бу ягыннан чираттагы номинацияләрдә ачыклык кертү өчен Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Идрисова Кадрия Рәис кызы чыгып килә. Каршы алыгыз. Әле ул үзе генә түгел, юморист Раил абый Садриев та. Рәхмәт итегез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Миңа бүтін дүния татар хатын кызлары белән эшләгәндә һәр вакыт хатын кызлары белән аралашырга туры килә. Безнең хатын кызлар һәр берсенең үз характеры, үз килеш килбәте, үз кыланышы. Ләкин һәр бер хатын кыз үзенчә матур. Безнең җырларыбызда нәкъ шулай хатын кызлар кебек. Һәр берсе үзенчәлекле, һәр берсе үзенчә матур. Һәр берсенең үз тыңлаучысы, һәр берсенең үз җырлау урыны һәм һәр берсенең үз җырчысы бар. Сүзегез булса. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар. Бик матур күркәм бәйрәм шундый, мин нәрсә әйтим, Аллага шөкер, менә быел да үтә. Ачыда Аллага шөкер дип әйтергә ярамый диделәр миңа бер кеше. Мин әйтәм, нигә әйтергә ярамый? Әнә байлар әйтми, аларга Ходай Тәгалә бирә ди. Без Аллага шөкер дип әйтәбез дә, бездә бар дип уйлый да, безгә бирми ул ди. Барбыр Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Үз амбуласында Раилабы һәр вакытта. Хәмид әйдәгез күшик номинацияләргә һәм беренче номинация иң яхшы танцеваль трек. Игътибар экранна. Иң яхшы танцеваль трек номинациясе. Ландыш Нихмаджанова «Ярата яратмый». Индива син бүген кыска иярдә. Лилия Хайруллина «Җиләкле җәй». Иң яхшы танцеваль трек номинациясе Индива. Индива. Шын күңелдән котлыйбыз. Хәзерге вакытта Индива Мәскәүдә яшәп, иҗат итә, укый. Белем арттыру өстендә эшли. Котлыйбыз. Син бу бүләккә лаек. Молодец! Бар безнең киләсе номинантыбыз дип әйтегеме, номинантларыбыз дип дөрес әйттем. Ир кешеләр арасында шул ук номинация. Иң яхшы танцеваль трек номинациясе. Айрат Сафин, диджей Радик, диджей Нияз, Әйдә дустым. Илназ Гарипов, Син бит ул. Ранил Нуриев, Син. Слай Зирәшник, бер мин, бер Кадрия Идрисовна. Так, хәзер. Әгәр дә дөньяның берәр төбәгенә барсаң, Австралиягә, Америка, Колумбия, любой илгә, синең үзеңнең кем икәнен аңлатыр өчен, кайсы милләттән икәнеңне исбат итәр өчен минемчә бер-ике сүз итә. Менә мин әйтергә тиеш. Мин менә шуны беләсезме? Мин шуның белән бер канда, моей одной крови.
Hem o kişiler kalık bir getiş bütün dünyada. Менә шушы кеше шундый. Фамилия ерте. Әтеге ул, конечно, Рудольф Нуриев, а бу Ранил Нуриев. Ранил, шын көңілден құттықтаймыз. Қарады, сезесің Майрат. Ингибода Мәскеуде яшап ижад ите Ранил Нуриев та. Соңғы вакытта Мәскеуде яшидиләр. Хәерле кич, Бу елда мөхтәрәм үсеп киткән тамашачылар. Инде чын күңелдән зур рәхмәтләремне мин бердәм ТМТV командасына, инде минем командама, шагыйрьләремә, гомумән милли дәүләт белән эшлим, авторларыма һәм инде әлбәттә мөхтәрәм тамашачылар, иң зур рәхмәтләрем бар тик сезгә. Без бар тик сезнең өчен эшлибез һәм яшибез. Рәхмәт. Мадей Раил тукта, премиясы да бар бит. Әйбәт, Һәм әйбәт. алдағы номинация иң стильле башкаручы номинациясы. Иң стилле башкаручы номинациясы Илсия Бәдретдинова. Илвина. Гүлназ Батталова. Гүлназ Батталова. Раил абый белән дә. Алайса күп сөйли. Бар безнең тагын бер номинация, ул номинация YouTube йолдызлары дип атала. Шуңа күрә әйдәгез тагын бер тапкыр экраннарга карап китик. YouTube йолдызлары номинациясы Рамил Закиров, артист тормышы. Лейсан Гимаева һәм Булат Байрамов, Байрам Family. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның YouTube каналлары. Номинацияларда бүләкләр кызык бит. Менә сез белмисәм мин беләм. Мин белмидем, чөнки мин моны хәл итүче түгел. Теге ике маймыл утыралар икән агачта, пальмада, берсе аста, берсе өстә. Астагы сәйдә икән. Ой, какой теплый дождичек пошел. Стаги сәйдә, какой хочу, такой делаю, дип әйтте. Шуңа күрә бездән башка хәл ителгән бу. Они как хотели, так и сделали. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Иң мөһиме бу мәзәк безнең премияга вообще туры килә прям. Вообще. 100%. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар. Исәнмесез, хәерле кичләр барчагызга. Казан! Кәефләрегез ничек? Ну, бу маймул дигән сүз безгә түгелдер инде. Астагфирулла. Чыннан дуслар, YouTube каналының йолдызлары булырга без һәрвакыт ризабыз, чөнки безнең тормышыбыз үзе бер мөгъҗиза. Көндә ничек яшибез? Безне сезнең белән таныштырасы килә шушы тормышны. Һәм инде әлбәттә без иҗат итәбез бары тик сезнең өчен. Шуңа күрә рәхмәт безнең белән булган тамашачыларыбызга. Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез озатыйк. Мин менә Тагын бер шушы мәзәкме? да мәзәк түгел. Менә шундый матур чара республика районы ничәнче ел дәвамында үткәрелеп килә. Икенче. Икенче тапкыр гына Раил Бары абый. икенче тапкыр мин катнашам бит тоже. Икесендә дә. Монда кыса гына шуны әйтәсе килә. Шушы зур эш башкарган кешеләр турында, гомумән шушы канал турында. Әңгәмәт Набаевның шундый матур шигыре бар. Бу дөньяга килгәчтен дә сафлык төсе бирәләр. Балаларны тугач юып, ак биләүгә төрәләр.
Bu dünyadan gitken de saflıkçısı bireler. Kişilerini ülgeç yuup, ak kafin getireler. Ak bilevden ak kafinge, kader ütken arada bu dünyanı ağartam deyip kişi küp mü karala? Mine kişilerin ağartı üstünde Tim TV kanalı nindi hizmet koya. Rahmat sizge. Мен башта куркып куйган идем инде сен кафенликлер турында сөйли баштагач. Райла бай Астагфирулла айтам әле 5 яшьтә, 5 елда. Шигъри әйбәткән яшьтеме? Намына мондый мәзәкләр сөйләсәм, по-моему, син соңгы тапкыр катнашасың. Белмим. Бүтән булмас. Әйдәгез, алкышлыйк, рәхмәт. Безнең номинантлар билгеләнде. Юк, Молодцы. шунсы кызык, ана теге нәрсә көтәргә белмисең. Кызык бит. Монда тамашачылар утырар, нәрсә көтәргә. Нәрсә чыгарлар? Кара, менә шыныпта айрат име бу сәхнәгә нәрсәгә чыгармадылар төрле елларда инде татар җыры сәхнәсендә дип әйтик. Нинди генә техника чыкмады, Нинди техника чыкмады, беләсеңме? Комбайн. Әйе. Әле трактор чыкмады. Менә монда пирамида каршында юллар төзәтәләр, менә шул. Бер Каток чыкмады дисеңме? Каток чыкмады. Булыр, ала берсә, булай булса, була. Калганнары булды инде бу матайлар да иш планета 5 Юпитер анамынсы. Шулай беренче тапкыр чыга ахырсы. Әйе, бик мотор булган бу әйтергә Яра кирәк. айрат, әйдә без синлә йөреп килик. Әйдә. Сәхнәдә Ләйсән Махмутова. Düşlerine girsem aşılama, bir sağındım seni canım desem, kışağıma alıp seni kabat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama, ben bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, ben bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım desem, ikevgine bilgen sokmaklardan eylenikçi tağı bir desem. Düşlerine girsem aşılama, men bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, men bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girmem aşılanma, bugün yanlarına üzüm barırmın, kullarını alıp kullarıma, yüreğini hutka salırmın. Düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min Ләйсән Махмутова. Махмутова Ләйсән.
Лейсен сезгә ошаган бер апа ишекте шундый матур гына әйттереп. Шундый неожиданно. Менә шушы мотоциклның хуҗалары, менә алар Бу берничә. жигитләр әйе. Мондай кыйбатлы мотоциклны бер генә кешегә алып булмый. Складчыны алганнар ди. Җыр барышында бездән сорыйлар. Нәрсә турында бу җыр диләр? Бу җыр ди. Мин әйтәм, Любовь турында, любовь. А причем исәгә мотоцикл кирәк булдысында да любовь булгач дип әйтәм. Ну, тагын теге бер җыр бар бит әле. Эх, дороги, пыль да туман. Әйтәм, шул җырны икесен бергә кушсам, әйтәм, про любовь бер җырны килеп чыган нәкъ менә шул җыр. Аңладылар ахрысы. Айрат, бу мотойның бәясе беләсеңме, күпме? Миңа кызык та түгел. Нигә? Мотойда җиргә куркасыңмы әллә син? Булат, аннары кем премияларны алып барачак? Шуңа күрә дә мотоциклларда йөрүчеләр үзләре матур гына йөрсеннәр. Без алып баручыларның һәм инде җырчыларның эшләре бер дип әйтик. Алып баручылар алып барырга тиеш, җырчылар Җырларга, дөрес әйттем. Шуңа күрә киләсе җырчыны да әйдә матур итеп игълан ит шушы матур сәхнә безгә. Сәхнәдә Нәргиз Зиннатуллин. Ялкынланган йөрәгемдә син, гел бу шатлыгым бөртегем. Акыш күлең хәтерләтәләр, матур күзләрең кирпегем. Керсен мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Керсен мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Ай нурыда яктı йөзләрең, син минем якты кояшым. Бергә булабыз бу дөньяда, бул син миңа гел юлдашым. Керсен мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Йөрәкләрдә парылап типсен, шит ят күзләр кагылмасын. Мине сине миннән, бер кемнәр дә аермасын. Керсен мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Керсен мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Мин алам синнән күземне, юат син һәр минем күңелне. Юат син һәр минем күңелне. Нәргиз Зиннатуллин. Сине